Шәп келіп шықты бит bu. Ақылға ғына түгіл қолға да ұста битмейін. Міне әлігіне тиін достым шалтыратты әлі. Ғали-ғалиміш, ұрман толы күмбә дейді, нендейлері гіне жоқ дейді. Ұрманға күмбәге барға болдым әлі, міне шүш кәржінімні алып. Бек көпті түгіл, кішкіне де түгіл, жетерлік шамалығына. Білесіз ме? Күмбәлер, алар бит міне ис кетмелі. Үсімлік кебік үселер, хайуан кебік сулайлар. Шолай, алар кішіні хәтті ағулы да, дәуалы да ала. Шолай, қоян біләдейсіз ме? Мемет ғали-ғалимеш, білмейміз, білеміз, бүттін хайуандардың үсімліктерінің тілдерін аңым. Міне шолай жамағат, әлі ол күмбәлер біргелешіп, рәхәтленіп, бір зор патшалық хасил етіп, бір туғанлар кебек яшиде біле. Әйдәгіз, келесі видеоны қарап алайық әлі. Гөмбәләр жер йөзендәге иң серле организмнар. Гөмбәләр үсемлекләргә дә, хайваннарга да охшаган, ләкин аларның берсе дә түгел. Шуңа күрә галимнәр бу тере организмнарны айрым патшалыкка берләштергәннәр. Гөмбәләр 400 миллион ел элек динозаврларга кадәр барлыкка килгән. Алар безнең планетабыздагы иң борынгы тере организмнар. Гөмбәләр бик шыдам, иссегә дә, салкынга да бирешми. Шуңа күрә алар безнең көннәргә кадәр килеп җитә алган да. Без урманда гөмбәнең бик кечкенә эске өлешен, эшләпәсе белән тәпиен генә күрәбез. Әмма аның иң зур өлеше, мицелий яки гөмбәлек, безгә күренми. Ул җир астында яшеренгән. Гөмбәлек агачның киң тамырлары кебек җир астыннан ерак-еракларга сузыла. Туклыклы матдәләрне һәм домны үзенә җыйгач, гөмбәлекнең төрле өлешләрендә нәни шарчыклар барлыкка килә. Алардан яңа гөмбәләр үсеп чыга. Безнең планетабызда 100 меңгә якын төрдәге гөмбә бар. Аларның кайберләре бик кечкенә, күзгә дә күренми. Икенчеләре гаҗәеп зур. Кайбер гөмбәләрне кешеләр яраты башлый. Икенчеләрен шитләтеп уза. Ак гөмбә, кайын гөмбәсе, усак гөмбәсе, әтәч гөмбәсе, баллы гөмбә, майлы гөмбә, ал гөмбә, гөреждә ашарга яраклы гөмбәләр. Аларны пешереп, кыздырып ашыйлар, тозлыйлар, маринатлыйлар һәм киптерәләр. Шибен гөмбәсе, куык гөмбә, ак томсык гөмбә, ялган баллы гөмбә, агулы гөмбәләр. Аларны ашарга гына түгел, хәтта тотарга да ярамый. Шулай да агулы гөмбәләрнең дә файдасы бар. Алар урман һавасын зарарлы микроблардан чистарта. Ә кайбер агулы гөмбәләрдән хәтта дарулар да ясыйлар. Дустым, син беләсеңме? Гөмбәләр губка сыман. Үзләренә тирә-яктагы бар зарарлы матдәләрне сеңдерә ала. Шуңа күрә машина юллары, завод фабрикалар янында гөмбә җыярга ярамый. Беләсезме, дуслар, Американың Висконсин шәһәрендә 1985 елда бик зур ак гөмбә тапканнар. Менә миннән дә зуррак. Авырлыгы күпме дип уйлыйсыз? Юк, булыр сиңа 140 килограмм. 140 бит чамалап кара, кешедән дә авыррак. Андый кешеләр дә була булуын. Тәпиенең киңлеге беләсезме күпме? 2 метр. Менә бу өстәл 1 метр булса, тагын 2 метр бит җәмәгать. Мин дә тизрәк гөмбәгә барыйм. Әгәр дә шундый гөмбә тапсаммы, аю дустымны ярдәмгә чакырыр идем. Киләсе очрашуларга кадәр.